Чираттагы жылы иштәлекле котлау хатларыбыз. Безнең өчен дә кадерле, хөрмәтле булган Василә Хәйдәр кызы Госмановага яңгырый. Тәүге жылы иштәлекле котлау хаты балаларыгыздан булыр. Менә нәрсәләр язалар алар. Ана, яши җирдә бала өчен. Гомер буе булып терәге, аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минуттан да истән чыгармый ул. Гомер биргән сөю җимешен. Җаны белән тоеп яши ана, баласының йөрәк тибешен. Дигән шигъри юллар тап килә Илеш районының ямьле табигатьле Исанбай авылында туып үсеп. Бүгенге көндә югары Ярке авылында игелекле гомер кичерүче. Безнең өчен бик кадерле һәм газиз булган кешебез Василә Хәйдәр кызы Госмановага. 16 июнь көнне сөекле безгә 60 яшь тулды. Без аның якыннары ихлас йөрәктән матур гомер бәйрәме белән тәбрик итәбез. Беренче чиратта сәламәтлек телибез. Сау сәламәт булып, ары толып белми, безнең белән бергәләп, тормыш бүләк иткән шатлык сөйнешләрне, бәйрәмнәрне каршылап, язмыш биргән сынауларны бергә җиңеп, киләчәктә исән имин, тату, матур гомер итәргә язсын. Кадерле без Исанбай авылының үрнәкле Фәния һәм Хәйдәр Мустафиннарның гаиләсендә дөньяга аваз сала. Бәләкәйдән үк теремек кыз булып үсә. Мәктәпне тәмамлагач, Башкорт дәүләт аграр университетында белем ала. Бүздәк районының авыл хуҗалыгы идарәсендә, Орытаба Илеш районының Мир колхозында, Ширеккүл авыл советы авыл биләмәсендә, Илеш телевидениесында тырыш, намуслы, фидакар хезмәтен сала. 37 ел гомерен үтә дә җаваплы һәм тынгысыз бухгалтер һөнәренә багышлый. Әни без лайыклы ялда булса да кул кушырып утырмый, үз һөнәре буенча шәхси эшкуарда эшләвен дәвам итә. Әйе, әни без кайда гына, нинди җирләрдә генә эшләсә дә, һәр вакыт ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Ә безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле, иң яраткан әниебез, картаебыз ул. Әниебез яшьлегендә бүздәк егете, тормыш иптәше, әтиебез Илдар белән гаилә корып, безгә 2 балаларына гомер бүләк иттеләр. Кызганычка каршы, әтиебез бик яшьли мәрхүм булды. Әниебез сыңар канаты белән безне җил яңгыр тидерми, иркәләп сөеп, назлап, икебезгә дә югары белемнәр биреп, күркәм туйлар ясап, олы тормыш юлына чыгарды. Бүгенге көндә кызлары Ирина тормыш иптәше Илдар белән Нефтекама шәһәрендә яшиләр. 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Уллары Ленар тормыш иптәше Ирина белән Яркәйдә гомер кичерәләр. Тормышыма бик рәхмәтлемен. Бер үзең калсаң да мине ярдәмеңнән ташламадың. 31 ел буе минем өчен бик яхшы килен булдың. Әле дә шатлык куанычларны бергә уртаклашып яшибез. Синең кебек киленнәр бик аз дип яза. Әнкәегез сезнең белән горурланып. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебез, тагын бер тапкыр туган көне белән котлап, кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек һәм саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә мең рәхмәт сүзләре җиткерәсебез килә. Без сине бик нык яратабыз. Тирән ихтирам белән барлык изгелегең өчен баш иябез. Әни бит ул өйнең яме, ә тормышта олы терәк, сәламәт бул, озак яшә. Син бит әни, безгә бик кирәк. Ихлас ярату хисләре тулы теләкләр белән балаларың, кызың Ирина, улың Ленар, кияүең Илдар, киленең Ирина, оныкларың, әнкәең һәм кодагыйларың. Күркәм юбилейгыз котлы булсын, Василә апа. Киләчәктә дә матур гомер бәйрәмнәрегезне кадерле кешеләрегез белән исәнлектә, иминлектә, кояшлы якты көннәрдә бергәләп каршы алырга язсын. Үстергән балаларыгызның кадер-хөрмәтен күреп, рәхмәтләрен ишетеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Җыр бүләгебез сезнең өчен яңгырый.
бүләк итмикән, күңелен күрмикән, белсәң иде әнкәй уйларың. Кояш балкыган чакта әйтәнием алып бирим, шул якты кояшның нурларын. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әникәем, еллар суда якса да мәңгегә синең белән, тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине, кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим, бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Илеш телерадиокомпаниясы коллективы Югары Ярке авылында игелекле гомер кичерүче, озак еллар баш бухгалтер вазифасын башкарган хөрмәтле ветераныбыз Василә Хәйдәр кызы Госманованы ихлас йөрәктән чәчәкле җәйләр алып килгән 60 яшьлек матур гомер бәйрәме белән тәбрикли. Василә Хәйдәровна Илеш телевидениесендә үтә дә җаваплы һәм тынгысыз баш бухгалтер вазифасын башкарды. Исәп-хисап эшенең барлык нечкәлекләрен белеп, тирән белемле, ярдәмчел, уңган, тырыш булу белән коллективта хөрмәт һәм ихтирам казанды. Изге күңелле, сабыр холыклы, максатчан, гадел Василә Хәйдәр кызын күркәм юбилей уңайыннан кайнар котлап, ихлас күңелдән ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, шатлык куанышларга тулы бәхетле озын гомер, мул тормыш, балаларыгызның игелекләрен, кадер-хөрмәтләрен күреп, оныкларыгызның уңышларына, шатлыкларына сөйнеп яшәүегезне телибез. Йортыгызның иң күркәм бизәге булып, анда кот һәм бәрәкәт саклап, тагы да әллә күпме матур бәйрәмнәрегезне шулай яшь һәм шат күңелле булып каршы алырга язсын. Киләчәгегез җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп,
изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, татып яшәгез. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелегездә. Сәламәтлек, бәхет, шатлык юлдаш булсын сезгә гомергә. Ак бәхеттәр сезгә юлдаш булсын, күтәренке булсын күңелегез. Саулык, бәхет, куанычта гына гөрләп үтсен бөтен гомерегез. Һәр көн сайын аткан алсу таңнар олы шатлык алып килсеннәр. Гомерегез һәр чак шатлыкта, бәхетле һәм имин үтсеннәр. Ихлас теләкләр, зур хөрмәт белән Илеш телерадиокомпаниясе коллективы. Туган күн улы бу тормышта гомер безнең башы. Тормышында юлдаш булсын зур кояшның балкышы. Бүген синең туган күнең, уйна әле асыл зат җырла күн. 100 яшендә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. Бүген синең туган күнең, уйна әле асыл зат җырла күн. 100 яшендә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. Акты сулар, үтте еллар, еллар гомер көзгөсө. Бүгенгедәй матур булу, дөрес яшәү билгесе. Бүген синең туган күнең, уйна әле асыл зат җырла күл. 100 яшендә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. Күктә кояш, җирдә сине бар, мәрхәмәтле изге җан. Яшигәле бергә, тал тамырлары сыман. Бүген синең туган күнең, уйна әле асыл зат җырла күл. 100 яшендә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. Бүген синең туган күнең, уйна әле асыл зат җырла күн. 100 яшендә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. 100 яшендә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. Төшәрлек булсын шул көн.